Жерлегебездә иминлек коюшы профилактик операциясе бара. Шураның максаты юл хәрәкәтендә катнашучылар тарафыннан иминлек коюшын куллану буенча административ хукук бузуларны кисәтү. Район җирлегебездә 3нче июньнән алып 3нче июньгә хәтле иминлек коюшы дигән операция үтә. Бу операция вакытында без иминлек коюшлар телмәгән машина йөртүчеләргә беркетмәләр төзәячәкбез һәм ул машина йөртүчеләр иминлек коюшын безне күргәчә эләктермәсеннәр иде. Бу иминлек коюшларның үзләренең иминлегендә саклау өчен кирәк. Бу операция вакытында без күбрәк игътибарны шушы иминлек коюшын эләктермәгән машина йөртүчеләргә җәлеп итәчәкбез инде. Иминлек коюшларын куллану машина йөртүченең һәм алгы утыргычта баручы пассажирның аварияларда һәлак булу яки имгәнү ихтималын киметә. Иминлек коюшын эләктерү машина юл читендә әйләнгән вакытта исән калу мөмкинлеген 5 мәртәбә арттыра. Ел башыннан иминлек коюшын такмаган 201 машина йөртүчегә административ беркетмә төзелгән. 22 майдан алып 5 июньгә хәтле район җирлегебездә игътибар балалар дигән операция үтте. Бу операция вакытында 6 машина йөртүчегә балаларын махсус җайланмаларга утырткычга төзелмәгән өчен беркетмә төзелде. Моның штрафы 3000 сум. Һәм шулай ук утырткыч җайланмалары булып та балаларын коюшка эләктермәгән 6 районда шулай тоже беркетмә төзелде. Моның штрафы 1000 тәңкә. Бу операция үтсә без бу мондый юнәлешне бар читтә калдырмабыз. Күпчелек юл хәрәкәтләре кагыйдәләргә буйсынмау сәбәпле килеп чыга. Тиешле тизлекне сакламаган, җәяүлеләргә юл бирмәгән, балаларын махсус автокреслодан башка йөрткән шоферлар да бар. Кагыйдәләрне бозмагыз. Иминлек бары үзебездән тора. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.